Хайырлы иртә Россия бер телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Гөлназ Ибрахимова. Тукай исемендәге мәктәп укучылары укуда да, иҗатта да сынатмый. Мөслим районыннан махсус репортаж. Нурлатта милләт-ара иҗади гаилә фестивале үтте. Республика ифтар мәҗлесе 11 майга билгеләнгән, ул Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәге мәйданында үткәрелә. Бүген туган тел көне һәм Габдулла Тукайның тууына 135 ел тулу көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов мөрәҗәгатен тапшырабыз. Татар халкы бөек Россия һәм шиксез төрки дөнья тарихы күгендә якты эз сызып атылган йолдыздай, шагыйрь кыска гына гомерен илһамлы иҗатта уздырган. Күп гасырлык милли мәдәниятебезгә яңа төсмерләр, балкыш өстәгән. Тукай гаять сизгер, нечкә лирикта, шул ук вакытта үз юлыннан тайпылмаган туры сүзле публицист та, төпле фикер иясе, үткен сатир остасы да, үз халкының бәхетен һәм азатлыгын даулаучы көрәшче дә. Аның дахиларча тыйымлау белән язылган әсәрләрендә безнең заманда да әһәмиятен югалтмаган бик күп сорауларга җавап табарга мөмкин. Кадерле дуслар, туган тел көне һәммәбез өчен көйле җырлы телебезнең матурлыгы һәм рухилык тантанасына әверелсен. Ихлас йөрәктән сезгә нык сәламәтлек, бәхет һәм иминлек телим. Бәйрәм мөбарәк булсын. Бүген халкыбызның сөекле шагыйре Габдулла Тукайның тууына 135 ел. Шул уңайдан республикада бийек әдипне искә алу чаралары уза. Төп тамашалар шагыйренең туган төбәге Арча районының Кырлай авылында сәгать 11-дән соң башлана. Шигырь бәйрәме, шагыйрь эзләре буйлап экскурсияләр оештырыла. Казандагы бәйрәм чаралары Тукай һәйкәленә чәчәкләр салу белән башланып китә. Сәгать 12-дә Тукай музеенда һәм ачык сәхнәдә ядкәрләрдә Тукай рухы дигән әдәби музыкаль тамаша була. Сәгать 2-дә традицион шигырь бәйрәме башлана. Сәгать 3-тә Бауман һәм университет урамнары чатында «Мин татарча сөйләшәм» акциясе уза. Кичке 6-да Татар дәүләт опера һәм балет театрында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Габдулла Тукай премиясенең яңа лауреатларын котлаячак. Узган атнада 2 көнлек онлайн саммит узды. Анда Россия президенты Владимир Путин катнашты. Саммит җир көненә багышланды. Фикер алышуның төп темалары атмосферага парник газлары чыгаруны киметеп, глобаль җылынуның тискәре нәтиҗәләрен бетерү. Россия галимнәре әлеге проблема белән көрәшү буенча үз эшләнмәләрен тәкъдим итәргә әзер. Шуларның берсе илдә дистәләгән карбон полигоны булдыру. Әлегә Россиядә алар 7. 8-нчесе Татарстанда барлыкка килергә тиеш. Толырак алдагы репортажда. С помощью газоанализатора мы измеряем почвенное дыхание. Табигатькә күпме углекислый газ булып чыгаруын белү өчен һәр үсемлекнең агачның җир сулышын аерым үлчәргә кирәк. Тере агачлар кислород чыганагы булса, кыры кипкән үләннәр зарарлы газлар чыгара. Казан федераль университеты галимнәре арсеналында экспресс-лаборатория бар. Алар агачларның биомассасын үлчи. Ничә яшь һәм бу елларда атмосфера өчен күпме зарарлы газ туплауын билгели. Шул рәвешле без сулый торган һаваны чистарта. Мы вынимаем буровой образец. Без юкә бураулау үрнәген алабыз. Биредә 110 еллык буҗра исәпләргә мөмкин. Димәк, бу агачка 110 ел. Казаннан ерак түгел астрономия обсерваториясы янында катнаш урман урнашкан. Татарстанда карбон полигоны майданчыгы булдыру өчен иң кулай урын. Мондый полигон атмосферада зарарлы газларның торышын күзәтү өчен кирәк. Бу участокны карбон полигонының бер өлеше өчен сайлавыбызның сәбәбе биналар, ашхана, корпуслар булу. Галимнәрне урнаштырырга да уңайлы. Тиздән биредә өр-яңа приборлар белән стационар лаборатория барлыкка киләчәк. Алар махсус каланчада урнаштырыла. Республикада тагын Алабуга районында Буревестник студентлар базасы янында карбон полигоны урнаштыру күздә тотыла. Татарстанның шул өлешендә нефть чыгару интенсив, димәк табигатькә зыян да аз түгел. Нам важны вот эти опыты по уменьшению выделения. Безгә углерод бүлеп бирүне киметү буенча бу тәҗрибәләр мөһим. Үсемлекләр үстергәндә, терлекчелектә. Бу өлкәдә алдынгы технологиялар эшләү авыл хуҗалыгы өчен дә бик мөһим.
Киләсе адым карбон фирмаларын төзү. Анда агачлар үстереләчәк, алар зарарлы газлар белән яхшырак көрәшә. Шунда ук авыл хуҗалыгы алып барыла. Уңыш та югары, парник газлары да кими. Почва не перепахивается полностью, а эта перепашка ведет сразу... Туфракның тулысынча сөрелеп бетмәве җирнең файдалы матдәләрен үзләштерүен киметә. Климатны яхшырту проблемасы белән эколог, биологлар гына түгел, математика, физика белгечләре дә шөгыльләнәчәк. Бу проектка Татарстанда 50-дән артык галим җәлеп ителгән инде. Бу эш фән һәм идея өчен генә түгел, КФУның карбон фирмалары алга таба бюджетка табыш китерер дип планлаштырыла. На этих полигонах будут создаваться такие технологии. Бу полигоннардагы карбон фермалары кызыклы һәм перспективалы бизнес. Где будет бизнес. Әлеге эшнең тагын бер уңай ягы бар. КФУ хезмәткәрләре белән студентлар яңа җиһазларда белем ала. Ә университет планетаның климатын саклап калу буенча дөнья күләм әһәмияткә ия проект белән эшли. Ләлә Зайнуллина, Инна Данилова, Илдар Галәутдинов, Татарстан яңалыклары. Язның бер көне ел туйдыра. Барлык районнарда диярлек иртәдән кичкә кадәр җир эшкәртә. Һава торышы уңайлы, техника төзек, ашлама җитәрлек, зарланырга урын юк. Хәбәрчеләребез Алексеевский районындагы чәчүлек эшчәнлеген күреп кайтты. Чәчү чорында кырда эшләүнең һәр сәгате бик кыйммәтле. Туфрак кар суларын сеңдергән һәм бераз кипкән чорда өлгереп калырга кирәк. Киләсе уңышны утырту өчен хәзер 10-12 көн калып бара. Озынайса, басулар ката, культуралар начар үсәчәк. Сейчас закрывает влагу. То есть как? Хәзер дым каплыйлар, туңга сөрелә. Трактор сөрелгән җир буйлап уза һәм 21 метр озынлыкта зур тырмалар эшли. Туфракның өске катламын йомшарталар, шүп үләннәрен юкка чыгаралар. Аннары ашлыкның чираты җитә. Аны да үзенчәлекле итеп әзерлиләр. Утырту вакытында да тукландыруны өстиләр. Барлык орлыклар да ашлама белән чәчелә. Ашламасыз чәчмибез. Без 1 центнер аммиак селитрасы кертәбез. Алга таба чәчү бөртекләр җиргә 4-5 см тирәнлеккә эләгә. Алексеевск халык предприятиесендә бу эш белән заманча техника буенча укытылган аграрийлар шөгыльләнә. Белгечләр басудагы датчикларны һәм нәтиҗәләрне күзәтеп тора. Вот они лежат, через какое расстояние примерно. Вот он уложит в рядок. Влага хорошая. Влага пока в почве есть, то есть видите, как бы почва влага. Менә алар, әлегә туфракта дым бар, шүп үләннәре җепләре әлегә күренми, тырмалау башкарылган, җир яхшы сөрелгән, орлыкларның барысы да үз урыннарында. Да. Алга таба җирне тыгызлыйлар. Бу туфракның өске катламына дымны саклый, бөртекне үстерү җиңелрәк була. Басуларда беренче үсентеләр инде бер атнадан соң ук барлыкка киләчәк. Ел саен сабан культуралары чәчелә. Алардан тыш көзге культуралар да бар әле. Сеется с осени. Осенью, значит, они всходят. Немножко тут фаза кущения. Көздән чәчкәннәр бераз яшәрә. Кар ачылганнан соң без аларны тукландыра башлыйбыз. Бу сабан һәм көзге культуралар арасындагы иң мөһим аерма, ә соңгылары өлгереп килә. Моның ачык мисалы Алексеевский районындагы вазгыять. Анда уҗымнар яшь үсентеләргә ия булды инде, ә сабан чәчәләр әле. Район ведет работу по завершению. Район күп еллык үләннәрне һәм көзге культураларны тырмалау һәм тукландыру буенча эш алып бара. Бүген дә 73-75% дым каплату төгәлләнеп килә. 150-дән артык берәмлек техника басуларда эшли. Хуҗалыклар дым каплый, язгы культуралар чәчүгә керештеләр. Хәзер бөтен республика буенча да шундый ук хәл. Кыр хезмәтчәннәре көздән үк мөмкин кадәр күбрәк культуралар утыртырга, мул уңыш җыеп алырга ашыга. Тик моңа кадәр аграрийларга аны җәйге эсселектән һәм корткычлардан сакларга туры киләчәк әле. Идел Кыямов, Булат Шакиев, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Быелга 9-нчы Республика ифтар мәҗлесе 11 майга билгеләнгән. Ул Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәге мәйданында 5000 кешене бер табынга җыя. Арада мохтаҗлар, җитәкчеләр, эшмәкәрләр, төбәкләрдән килгән кунаклар булачак. Шул ук көнне Акбарс арена стадионында мохтаҗларга өстәмә ифтар җыелмалары таратыла. Ифтар санитар-эпидемиологик хәлне исәпкә алып, саклану чараларын үтәп оештырыла. Кунакларны каршы алу, җәмәгать намазын укуны оештыру, ризыкларны өләшү, табынны җыештыру өчен 500 волонтер җәлеп ителә. Ифтарны үткәрүгә теләгән һәркем үзеннән өлеш кертә ала. Акчалата ярдәмне SMS хәбәр белән ифтар дип язып 7715 кыска номерына җибәрергә мөмкин. SMS хәбәрдә сумманы күрсәтергә кирәк.
Казанда муниципаль паркинглар ішінің ташламалы режимі ұзайтыла. Бұл хақта Казан мэриясы хабар итте. Мұндай шара 2020 елда инфекция таралу белән бәйле катлаулы эпидемиологик вазгыять чорында кабул ителде. Ташламалы шырда парковка өчен түләү бары тик эш көннәрендә 7-дән кичке 6-га кадәр генә алына. 6-дан соң эш көннәрендә шимбә көнне, якшәмбе һәм бәйрәм көннәрендә парковкалар бушлай кала. Ташламалы режим 2021 елның 30 апреленә кадәр гамәлдә булырга тиеш иде. Шул рәвешле ул тагын 2 айга 1 июльгә кадәр озайтыла. Сәләт берләшмәсенең Әдип Әлмир кубогына традицион шахмат турниры быел 6-нчы тапкыр оештырыла. Ул 1-нче тапкыр онлайн форматта да уза. 27 апрельдә барлык теркәлгән катнашучылар lichess.org платформасында офлайн этапка үтәр өчен ярыша. Ә 5 майда иң оста 50 шахматчы Сәләт йортында финалда очраша. Турнирда катнашу өчен Сәләт.biz сайтында теркәлү узарга кирәк. Гаризалар 24 апрельгә кадәр кабул ителгән. Нурлатта ижади гаилә фестивале үтте. Төрле милләтләрнең 16 гаиләсе үз нәсел шәҗәрәсен, гореф-гадәт традицияләрен, милли ризыкларын тәкъдим итте. Нур татар мәдәнияте үзәге китапханәчесе Ләйсән Юсупова табиб ролендә. Гырфановлар гаиләсенә теләктәшлек йөзеннән авылдашлары башкарган җырга сәхнәләштерелгән күренештә катнаша. Нәсел җепләрен саклап калу бу бик зур эш. Минем җырымда да, әти турында. Кәкре Атау авылыннан Закировлар гаиләсе дә осталыкка маһир. Нәселдән нәселгә күчкән җырчы 2 гаилә безнең кушылган. Мамак авылы биючеләренә аякларын яздыру өчен музыка да кирәкми. Андреяновлар гаиләсе туганнары белән бергәләп рус халкының гореф-гадәтләрен, йолаларын күрсәтте. Районыбызда бик матур гаиләләр бар. Шуның өчен без бүген аларны күрсәтергә булдык. Каравыл тавыннан Людмила Макарова фестивальнең иң өлкән катнашучысы. Татарча шигырьләр сөйли, чуаш ризыкларын оста итеп әзерли. Өч телдә сөйләү белән тамашачы игътибарын җәлеп итте. Макаровлар иҗади гаилә номинациясендә 1-нче урында. Төшләремдә күрдем әнисене. Күзлек киеп, җепләр сайлысын. Авырлыкта узган тормышынны уйлап, кем генә җырлар кайдысын. Аманяповлар гаиләсе визит карточкасын мавыктыргыч итеп әзерләгән. Биредә бик җиңүгә багышланган күренешләр, буыннар чылбыры тирән чагылыш тапкан. Бәйрәм минемчә гаиләне бергә туплый. Милли ризыклар үткәннәрне хәзер белән таштырган традицияләр, нәсел шәҗәрәсе, гаилә кыйммәтләре. Нурлатта мондый фестиваль 1-нче тапкыр үтте, тик соңгысы түгел. Һәр гаиләнең чыгышы кабатланмас, үзенчәлекле. Фестиваль Нурлатта күп милләтле халыкның бердәм гаилә булып дустату яшәвен янә бер кат раслады. Харис Мөхәммәтов, Зөлфия Галиуллина, Ярослав Казаков, Татарстан яңалыклары, Нурлат. Галиәскәр Камал театрының зур залында Татарстанның халык артисты Луара Шакирҗанованың юбилей кичәсе узды. Кичәдә артистны дуслары, хезмәттәшләре котлады. Тантаналы чарадан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Луара Шакирҗан алып барган иҗат кичәләре саны китсәң бихисап. Ә бүген үзе сәхнә түрендә. Луара ханымның үзе кебек үк үзгә булды иҗат бәйрәме. Татарстанның халык артисты Луара Шакирҗан Камал театры музее мөдире булудан тыш, газета, журналларга театр сәнгатенә багышланган рецензияләр, мәкаләләр яза. Музей хуҗасы буларак ул миңа театрның йөртгәсен дә хәтерләтә. Ул ягы бар. Ул бөтен яктан булган. Ул актриса, ул сәхнәгә чыгып сөйләсә, шәп итеп сөйли. Кешеләр турында тапшырулар алып бара. Бөтен телевидениедә дидеңме, радиода дидеңме, театр турында бүтән тарихын ул җентекләп туплаган, бик мәгълүматлы һәм үзенең сүзен саллы итеп, төгәл итеп, матур итеп әйтеп бирә торган безнең актрисабыз ул.
һәм тәмбит жыртиясы. Тәртип радиосында айрым тапшыруы да бар. Луара исемен әгәр дә кіріп қарасағыз исемләр китабынан, анда ул Францияда ага торган иң озын елганың исеме икән. Инде менә Луара апаның халыкка җиткергән саллы, матур, аһәңле тавышы белән җиткергән сүзләре шул иң озын елгадан бер дә ким булмагандыр дип уйлыйм. Чөнки Татарстан радиосыннан без аны тыңлап үстек. Республиканың беренче затлары исеменнән мәдәният министры урынбасары Юлия Әдхәмова котлады. Сәхнәдә чыгыш ясаучылар сүзләрен кыска тотарга тырышсалар да, Луара ханымны кыска гына котлау мөмкин түгел. Зур сәламнәр һәм зур рәхмәт хисләре барлык әтнә халкыннан алып килдек. Якташлары, курсташлары, студентлары барысының да әйтер сүзе бар. Инде сезнең дәресләрегездән соң безнең группаның театрга карата мәхәббәте уянып, ярты группабыз актерлыкка укырга керде. Шуның өчен сезгә бик зур рәхмәт, Луара апа. Финляндия татарлары видео котлау җибәрсә, кайбер милли оешмалар телеграммалар юллаган. Ул һәр вакыт тел сагында. Луара Шакирҗан татар сөйләм теленең әһәңе кимүгә борчыла. Без кай вакытта җиңелрәк карыйбыз кайбер әйберләргә, ничектер теге артык төбенә төшмичә генә уздырып җибәргә тырышабыз, ул юк менә туктатып, хәтта шундый вакыйга булганы бар. Сәхнәдә без аның белән ниндидер кич алып барганда, Фәнис булай түгел, дөрес әйтмәдем. Мин шулай менә булайрак кирәк ул дип шулай төзәтеп тә җибәргәне бар. Ул нәрсәдән килә? Бу менә шушы татар теленең камиллеге өчен тырышудан, татар теленең матур әһәнең яңгырашын бузмасыннар өчен тырыша. Луара ханым турында мин гомумән гел матур сүзләр генә сөйләр идем. Менә мин ничә еллар белән ул шул кадәр әдәпле, тәртипле, белемле һәм һәр вакыт кешегә ярдәмчән. Бик күп төрле бәйгеләрдә жюри әгъзасы булган Луара Шакирҗан балалар иҗатына аеруча игътибарлы. Тамашачы сокланды да, гаҗәпләнде дә. Кайберәүләр Луара ханымны икенче исемендәге Зөһрә буларак өр-яңадан ачты. Данлыклы шагыйрьләре безнең әсәрләрен уку белән ул нык аерылып тора. Ул бер нәрсәгә дә битараф түгел. Һәр вакыт менә ниндидер матур шигырьләр, матур әсәрләр табып, проза булмасын, поэзия булмасын дигәндәй, барсында тапшыру ясап, радио, телевидение аркылы күрсәтергә тырыша. Һәм үзе дә бик матур гына күренә. Мин аны аерым театр дип атыйм. Сәхнәгә чыкса, ул аерым театр оештыра. Ниндидер юбилей алып барса, ул шулай бер аерым театр оештыра. Менә бүген дә бу сезнең сәхнәдә бер аерым спектакль кебек булды. Камал театры исеменнән котлап чыгыш ясаган баш режиссер Фәрит Бикчәнтәев әйтмешли, Луара Шакирҗан ул театр эчендә театр. Бүгенге көндә мин әле тәҗрибәм, ниндидер эшләрем белән халкыма, милләтемә булыша алам, ярдәм итә алам. Һәм миңа ярдәм сорап килүчеләр дә әле күп. Менә шушы гомер әле дәвам итсен иде. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Мөслим районында данлыклы Тукай мәктәбен белмәүче сирәктер. Чөнки аның тарихы 1934 елдан башлана. Укуда да, иҗатта да гел беренче булырга омтылган Тукай оныклары белән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан танышып кайтты. Мәктәбебез түренә рәхим итегез! Бар күңеллелек бөтен дөньяда, бар бер ям бүген, мин беләм, бәйрәм бүген. Габдулла Тукайның туган көне ул халкыбыз өчен бәйрәм буларак кабул ителә. Күкрәкләрендә Тукай туграсын тагып йөрүче мәктәп укучылары өчен ул икеләтә бәйрәм. Габдулла Тукай исемендәге мәктәпнең ата-аналар, балалар арасында да абруе зур. Әтиеннәр бик теләп шушы мәктәбебезгә балаларын бирәләр, беләләр, чөнки укучыларыбыз башлангыч сыйныфларда белемне үз ана телендә алырга тиешләр. Һәм инде алар 5нче сыйныфларда рус теленә күчеп китәләр, анда инде аларны дәвам итәләр. Тагын безнең мәктәбебезнең үзенчәлеге бар. Безнең мәктәбебез гендерлы укыту бар, һәм инде ул 1нче сыйныфтан 11нче сыйныфка кадәр малайларыбыз һәм кызларыбыз аерым укыйлар.
Укучылар кичкенәдән гаилә шәҗәрәсен белеп үсә. Татар халкында җиде буын бабаңны белү изге гамәлләрнең берсе булып санала. Минем мәхьям бабамның бабасы уездный прокурор булган. Шуңа мин аның сымак булып аларга ошыйсым килә. Мәктәптә эстетик тәрбия бирүгә дә зур әһәмият бирелә. Төрле фестивальләрдә катнашабыз, дәрәҗәле урыннар алабыз. Biz бергә яшь бөреләр, йолдызлык созвездие һәр елны катнашып киләбез. Аллага шөкер, урыннар ялыбыз. Укучылар өчен бик күп төрле түгәрәкләр эшли. Соңгы елларда җанланып киткән шаяннар һәм тапкырлар хәрәкәтенә кушылып, үз төркемнәрен оештырганнар. Малай чактан ук КВН уйнап үскән, безнең инде Метрәй Кырмыскасы дигән 15 еллык командабыз бар иде. Һәм менә без шушы татар юморын, татар мәзәген үстерү өчен районда шушы эшне башладык. Һәм менә без әйдә шаяр татар КВН лигасына, шушы үзебезнең районның Мөслим Кырмыскасы дигән җыелма команданы алып бардык. Бик уңышлы чыгышлар ясап, менә 2 ел рәттән инде без хәзер анда катнашабыз, үзебезнең районыбызны яклыйбыз. Метрәй Кырмыскасы исемен сайлаганда Кырмысканың эшчәнлеге күз алдында тотылуы бәхәссез. Тукай мәктәбе укучылары да Кырмыска кебек тырыш, сыната торганнардан түгел. Ничек иң яхшы лидер булырга? Әлеге максатны тормышта күрсәтү өчен без кичкенә класслардан ук үзебезне төрле яктан күрсәтәбез. Тукай мәктәбе коллективының төп максаты укучыларның талантын үстерү һәм татар зиялылары лидерларын тәрбияләү. Әлбәттә, бу мәктәбебез безнең иң өлкән мәктәпләребез берсе дип шатлана. 1934 елда шушы мәктәбебезгә нигез салынган. Моны инде Донбасс шахтерлары Мөслим районына безгә бүләк итеп шундый мәктәп таш бинадан мәктәп булмаган мөмкин дә. Һәм инде ул үз вакыт иткәч җимерелә, аны 2015 елда яңадан сафка басыла. Бүгенге көндә мәктәбебездә 500-гә якын укучыбыз укый. Мәктәптә татар теле сыйныфлары елдан-ел арта. Шулай ук тиздән аерым Тукай сыйныфы бүлмәсе җиһазландырыла һәм музей эшли башлый. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыкларына махсус Мөслим районыннан. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Әмин Гөлназ Ибраһимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау сәламәт булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә шул ук вакытта иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.